Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Шигырьләрдә шагыйрь язмышы дигән гыйбарә тулысынча Хәсән Туфан язмышына туры килә. Шагыйрь каршылыклы, фаҗигале тормыш юлы үтә. Шуңа да карамастан туган халкына, шигъриятенә тугрыклы булып кала, кешелек намусына тап төшерми. Туфан исеме гасырлар чыңы кебек. Анда йолдызларга җиткән югары илаһилык та, гадилек тә, пәйгамбәрләргә хас әүлиялек тә, фәлсәфи ышандыру көче дә бар. Хөрмәтле тамашачылар, бүген сезгә тәкъдим итәсе Хәсән Туфан фильмы нәкъ шул хакта булыр. Сырларны кичте, исән калды, ана телебез булган бу алмаз. Чабаталы чапта юалмады, Татарстанны чапта юалмас. Хәсән аганың тавышы biraz руслар әйтәбез, глухой дип. Biraz тоныграк тавышлы. Яңгырап тормый. Йодрык белән сөйлидер янчыктыр теге. Тавышына көч бирә. Күпереп торганча шулай. Агыла да булыт, агыла. Туган үскән илләр ягына. Тәрәзәне чиртер яңгыр. Нәрсә әйтер туганнарыма? Агыла да булыт, агыла. Хәсән Туфан татар әдәбиятында, татар поэзиясында айрым урын алып тора. Аны беркем белән дә чагыштырып куярга да мөмкин түгел. Татарның шигърияте 3 тыда тора дип сөйлиләр иде элекке заманда. Тукай, Такташ, Туфан. Yani 3 filde 3 kit balığında tara zirşarı diyen şekilde mene bu hakikatke yakın. Tukay şiirlerinden soň Hasan Tufan Taktaş şiirlerini okuy başlayalar yaştaşlar sınırlık daimi. Tukaydan soň da şonday güzel şiirler yazıp bulam ekenini dip aptırap kala Tufan. Ondan soň Galiye medresesinde okugan vaqtda onun ustazı Galimcan İbrahimov bola. Kengeşi bilen İbrahimov'un kengeşi bilen o şiir yaza başlay. Kaya şulay aşıgasın gerek. Yoluna tizrek üter içinme. Kileçekke jiter içinme. Algık ne yana küstübe. Kaya şulay aşıgasın gerek. 2 tapqır şairler var, 2 tapqır şairler. Kişinin ömrü bir şair bulurga vəz etmeymi. Bar aytık anda Taktaş 2 tapqır xalq şairi. Hasan Tufan da 2 tapqır şair, xalq şairi. Türmege xatlı, zindandan soňky. Bir ölüşü bulmasa da birisinde, ikisinde de büyük bulaydı. Mene qarağısız imanın birinci şiirin, en birinci şiirin. Barabız tapta qaygını paravoz. Sındır tınlıkны tramvay. Kimir havanı propeller. Yalqınlat bulutны turbalar. Bas zavod bizninkün marışına. Qozan gudagın ağzına. Көк yüzü ol baraban. Ber yeşin. Ber barabanla bizninkün barışına. Bana nindi kuvvetli bir şiir. Ol mena 40-njy ýyldan 56-njy ýylga hatly Sirginde bula. Sirginde Sibirde anda närsegine görmi, nişikine yaşami. Lakin şol wagtda mena men gaýsy wagt oýlap goýam. Resuymul ýokmy degende munda şol iptaşlar zetirler degende bir olam bar şonday. Agar 40-njy ýylyny Hasan Tufanny Sirginde azatmasalar, аны sowuş galaçaklar ýa. Her yamakın
бүтәнчә яңа. Һәрбер көннең айрым төсе бар. Һәрбер көннең айрым эзе бар. Кара әйдә, туйганчы кара. Һәр яңа көн бүтәнчә яңа. Улан үдәдә ул 22 елда татар качак балаларын укыткан. Алар Улан үдә Бурятия аша, Кытай аша чыгып китмәкче булганнар чит илгә. Ул теге кулак балалары инде, бай балалары янәсе. Хәсән Туфан алар чыгып китә алмаганнар, Хәсән Туфан аларны укытып яткан. Һәм соңыннан хәбәр таратканнар, Хәсән Туфан анда советларга каршы алып барган мәкерле кытырту. Yani менә шунарга Хәсән Туфанны төп гаепләүләрнең берсе булды. Мин фәлсәфә чатырлары тегәм. Җебен кисә үлем белемнең. Таң калды бу дөнья. 100 энҗебен бары берсе белинде. 34 елда ул Ант поэмасын язды. Ант поэмасы әле хәзергәчә өйрәнелеп җитмәгән лирик фәлсәфи әсәр ул. Анда шул нәрсә таптылар, янәсе Кировны төрүне күздә тота ул, һәм менә ул гаепле кешеләрне ачып сала дип. Хәсән Туфанның әлбәттә гомер юлының бик катлаулы булган, 17 ел. Ул бит инде Гөрбәттә 10 ел төрмәдә утыра, аннан Сәргингә җибәрәләр. Анда көтү көтәсе бердә. Әле аңарчы аны үлем җәзасына хөкем итәләр. Бер ай ул үлем камерасында утыра, үлем китеп качан чыгып атарлар икән дип. Андый вакытта әлбәттә шагыйрьдә ниндидер әверелешләр булган, әверелешләр кичергән инде ул, һәм ул әверелешләр әлбәттә аның үлемсез шигырьләренә дә күчкән. Син йөргән юлларга быел да май ае чәчәкләр китерде. Сине бит кайтыр дип уйлыйм. Миңа да кайтырсың шикелле. Хәсән Туфан төш күрә төрмәдә. Ул дөрендә, улыма бер хәл булды. Булгандыр ахырсы ди. Һәм нәкъ шул төш күргән көнне вафат була идегәй. Бердән бер оглы. Ondan soң кыйын күрә, артистка була бит инде ул бит. Халык дошманының катыны бит ул. 2 бала. Гомер буе бит инде ул бәхет күрмәгән. Әле Казанга кайткач та шул аның сөйгән кешесе юк. Ана ул әйтә бит, кайт дип хатлар килделәр, юллар ерак иделәр. Кайттым. Менә монсы кабре, монсы алкалар диделәр. Менә чөнки сөеклесе Салязгарова үлә. Моя таң сайын сандугач, ул сине юксына минем көй. Бәйрәмдә безнең тын табынга синең дә өлешең куела. Беләбез, кайтмыйсың. Шулай да кайтырсың шикелле тоела. Менә ул яшьләрне ярата иде, студентларны. Менә без өйрелеп йөрдек аның кичәләренә. Ул килеп исәнләшә иде, хәлне белешә иде, бик якынлашып китмәсәк тә. Менә шул Рафаэль Мустафин бер мәкаләсен язды. Туфан белән аралашып калган студентлар бәхетле яшьләр дип. Аның менә мин шушы мәктәптә укыганда инде аңа шигырьләр җибәрдем, шигырь дәфтәре. Анда ул яшел кара белән аны тәткеләгән, анда эндә куйган, анда теге минус билгесе куйган, үзенең язып куйган үзенең теге искәрмәләрен. Ул менә шу яшел кара белән тәтелгән ул минем шигырьләр дәфтәре әле дә үземдә бик саклана, кадерләп саклыйм мин аны. Һәм әлбәттә искә төшерәм. Безнең чырдарак шулай ук студентлар Хәсән Туфанга тартылып тордылар. Менә хәзерге әдәбиятның күренекле шәхесләре Ркаил Зайдулла, Ләбиб, алар шул Хәсән Туфанга киләләр хастаханәгә. Инде 70-80 еллар җитеп килә. Ул 80 елда вафат булды, 70 еллар ахыры. Киләләр
hem Hasan Tufan халавыр булса да, больницадан аларны кабул итә. Һәм чөнки ул аларда үзенең дәвамчыларын күрә. Ләбибләрендә дә, Аркайзәдуллада да. Ул хәтта менә шул больницадан чыккач вәгъдә биргән, очрашырга киләм, университетка барыбер килгән. Ул инде күрәсен безнең яшьләр белән, татар халкы белән соңгы очрашуы булгандыр. Шуннан соңыннан ди Зәйдулла яза инде, Хәсән Туфан үзе торып басты ди. Һәм сүзен әйтте ди. Һәм аның шуннан да соңгы очрашуы булган. Һәм җитмәсә ди, шул хәтле ди, моңсу булып китте ди. Анда кызлар барысы да җыелып ди, Казан кичләре дигән соңгы җырлы җырладылар ди. Киң идел ярыннан исән сак җил, юлларга чәчәкләр сибәле, ак булып, саф булып, истә калсын Казанның кадерле кичләре. Хәсән Туфанны күрергә дип Мостай Кәрим килә. Шушы тар гына бүлмәсенә, ул теге Айдинова дигән урамда тора. Ул вакытта Айдинова булмый, әле исеме. Ниндидер башка бер исем була. Хәсән Туфанның нинди тар бүлмәдә шартсыз фатирда яшәп ятканын күрә дә, обкомга Хәсән Туфанны алып бара. Мостай Кәрим инде ул бит инде бөтен дөньяга данлыклы. Аны кабул итмәү мөмкин түгел. Һәм аңа бит әйбәт кенә бүлмә бирәләр. Ике бүлмәле менә безнең менә монда нидә күршедәге бүлмә, күршедәге йортта. Мин ул йортта булгаладым. Менә шушылай иттереп, ул әле зинданнан соң да кыйнала. Иҗади кыйнала. Иҗади кыйнала. Партийный газеталарда аны турында шикле мәкаләләр чыга. Исемнәре дә билгеле кешеләрнең. Бит алар хаклы түгел иде, әлбәттә. Хаклы түгел иде. Ләкин кыйнау дәвам итте. Шишендіріп, жанны тінтіді де, yazığımını yazmış, yandırdı. Tik inanım mini, Leninçilar, sizge iman isen kaldırdı. Mında bir bölmeli fatırda Hasan ağa özünün ailesi bile turgan indi. Nişeder yıl. Men Yazıcılar Soyuzu'nda işli başlağa 8 aydan soň men şundan fatır verdiler. Men şu Hasan ağa Tufandan men başkışını alıp kaldım işim. Hem şunu bir kaşan da özgertmedim. Yazıcılarның ял йорты бар Аккуш көлі бойында. Онда бик күп yazıcılarның ұнықлары, балалары жүгірішіп жүр енді. Оның кісесінде яки конфет болар балалар үшін. Яки кішкенегіне пек кешік. Пекі. Керек вақытта карандаш ұшылар үшін, керек вақытта ипи кесер үшін ойыншық деп аталы. Ойыншық болса да еді. Her bir irbalağa peki böyle gide durgan bola. Ana biz bunda Hasan ağanın yurtının negizinde oturabız. Ana bu taşlar onun negizinden kalgan. Ol yurt bek zor түгел. Аларның бүтүнүсүн йорты bir шамалы эшленген, токтадан курулган, алар инде кыш күнү тура турган йортлар болмагандыр, инде жайкенегине турганнардыр.
Züfer ağa сөйләве буенча, аның иң якын досты авылдаш сөйләве буенча, Хәсән Туфанны алып кайта алмыйлар авылына. 20 еллап булгандыр анда авылына. Әйтеп карыйлар. Ни эшләп кайтмый авылына? Сагынмый микәнни? Хәсән Туфанның сүзе бар. Безнең үй каршында ике кайын үсеп бетрадыр. Шуны күрмәм, шуны кескәннәрдер дип. Кайта алмыйм дип. Зөфәр аға авылга алып кайта аны тәки. Урын кешеләрне таный әле, аның яшьтәшләре дә, хәтта олырак кешеләр дә исән була. Ләкин бер генә кеше дә аңа Хәсән дип эндәшми. Бер генә кеше дә аңа Туфан дип эндәшми. Хәсән Туфан исеме аларга әллә таныш түгел, әллә име башка бер сәбәпләр бар. Мулла кушкан исеме Хәсән Туфанның име. Хисбулла була. Хәсән абыйның тормышын җиңеләйтү дип әйтим мин аны. Аңа кайсыгызның кулы җылы дигән җавап сорауга җавап бирүләре булдымы. Менә шушы хатын-кызларның зур шагыйрьгә мөнәсәбәте турында китабым чыкты. Үз хатын бик ярата бит сүздә юк. Тәнәкә соңрак мәхәббәт инде әлбәттә. Ул ярату шәһәргә дәстанарга лаеклы ярату булыр. Бу әзирлекле ярату булган. Әгәр сезгә булса Монда шул легендар Клара Булатова, менә шул неге Туфанга канатлар куйган Клара Булатова. Шуңа багышланган китап. Юксынамын. Әгәр еллар миңа агач йөрәк биреп китмәсә, юксынырмын, әгәр кешегә хас сыйфатларым курып бетмәсә. Юк, бетмиләр сагыну саргаюлар, алар бездә арта баралар. Чагылышы булып шуның менә йөрәгемнән яшьләр тамалар. Шагыйрьне белер өчен аның шигырьләрен укуына җитми. Аның туган ягына барып, туган ягын карарга кирәк. Мин туган ягын карау, аның туган ягын карауына түгел, мин шунда яшәп алдым ярты ел, һәм шунда Кыйрыклы йолдыз дигән поэма яздым Хәсән Туфанга багышлап. Күп шагыйрь бит онытыла дөресеңне әйткәндә. Шагыйрь үзе түгел әлбәттә иҗаты. Менә Хәсән Туфанны мин кайта-кайта укыйм. Чөнки ул аңа лаек. Бүгенгә менә шулар, матур көннәр теләп, сезнең белән мин Эльза Әхмәтҗанова сау булашам. Исән-имин булыгыз.